Исәнмесез, дуслар? Сезнең экраннарда TMTV телеканалының гайбәтләргә һәм татар эстрадасы артистларының яңалыкларына бай булган шоу-без тапшыру. Һәм мин аның алып баручысы Эльвина. Бүгенге тапшыруда Алсу Абелханованы Муса Маликов белән бергә төн үткәрергә мәҗбүрләгәннәр. Җырчы Максим Хания Фәрхинең җырын башкарды. Гүзәл Уразова җанатарлары белән очрашу үткәрде. Булар һәм башка яңалыклар бүгенге тапшыруда. Бездән аерылмагыз. Башлыйбыз. Савантайлар гырли-гырли үтеп китте. Безнең илдә генә түгел, чит илләрдә дә. Эстрадабызның артистлары төрле илләргә барып, милләттәшләребезне бәйрәм белән котлады. Мәсәлән, Алсу Абелханова Венага барган. Һәм бер үзе генә түгел, Муса Маликов белән. Аларны хәтта бер бүлмәдә урнаштырганнар. Алсу турында начар уйларга ашыкмагыз. Аларның бер бүлмәдә яшәячәкләре бары тик Венага килеп җиткәч кенә ачыкланган. Алсуны әлеге факт шаккатырган. Минем ирем бар, минем балаларым бар, мин айрым бүлмәдә торырга тиеш дип борчыла башладым дип сөйләде Алсу. Ләкин ресепшнда утыручы хатын берничек тә каршы килергә ризалашмаган. Проблеманы хәл итер өчен оештыручыларга шалтыраталар һәм нәтиҗәдә Алсуны айрым бүлмәгә урнаштыралар. Ресепшн хезмәткәрләре Муса белән безне шак кына бергә төн үткәрергә мәҗбүрләмәделәр бит дип көлде Алсу. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә шатларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр өздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanları deyip geçerge, nasiplar etsin Xuday. Фирдус Темаев күптән түгел жизни булды. Җылы кояшлы көндә аның энекәше Фирзәр Темаевның улы дөньяга килде. Бәләкәй Темаевны бала тудыр йортыннан чыгарганда, җырчы Фирдус тә тормыш иптәше Резидә белән булдылар. Кичен бергәләп бала туга багышланган бәйрәм үткәргәннәр. Бу бәйрәмдә Темаевлар гаиләсенең туганнары, якын дуслары булган. Хәтта Фирдус Темаевның нәни улы Раян да катнашкан. Әтисеннән калышмыйча Раян дер селкетеп кич буе биегән. Алмал ағаштан ерак төшми диләр. Раян моны дәлилли. Фирзәр Темаевны чын күңелдән бала туу белән котлыйбыз. Артымдағы талда эзеріп сайрый бір күш, сайрый ул жәйлердегіне ишетілмей кезір күш. Әйді сандуғаш, үтті сені тілегімді, сенің ауын яласығым едім еш жүрегімді. Әйді сандуғаш, үтті сені тілегімді, сенің ауын яласығым едім еш жүрегімді. Хания Фәрхи татар эстрадасының примадоннасы, легендар җырчысы. Аның җырларын Татарстанда һәм Башкортстанда гына түгел, күрше төбәкләрдә, илләрдә дә беләләр. Россия артистлары да искәрмә түгел. Шулай Россиядә танылган җырчы Максим радио эфирда Хания Фәрхинең "Кайтам әле әлдермешкә" җырын башкарды. Максим Казан кызы, шуңа күрә әлеге җырны белү гаҗәп хәл түгел. Әмма барыбер дә ул җырчыбызны ишетү әлбәттә күңелгә рәхәт. Какую не свою песню ты последний раз пела в душе или в караоке? Сегодня. Какую песню? Не свою. Какой-то... Ну, Стас Михайлов, так Стас Михайлов. Ничего, не на татарском языке я пела. На пела. татарском, так. Кайтам эле элдормышыке, кайтам эле. She's
Узган аптада җәй кояшлы көннәре белән куандырмаса да, җырлы моңлы гаилә Ризат һәм Зинира Рамазановлар инде кызынып өлгерделәр. Әле артыгын да кызынганнар. Ризат белән Зинира авылга көтү көтәргә кайтканда, кибеткә кереп кызынуга каршы крем сатып алалар. Көтү көтәргә чыккач, маллар ятып торган арада, Ризат белән Зинира крем белән сыланалар да яталар. 1-2 сәгать үткәннән соң Ризат тән әчетүгә уянып китә һәм тәне кып-кызыл булуын ачыклый. Баксаң, сатып алынган крем кызынуга каршы түгел, ә кызыныр өчен крем булган икән. Иң кызыгы, Зинирәгә әлегә крем бер ничек тә тәэсир итмәгән. Ул бит кара тәнле, аңа гел шурт та булмый дип көлде Ризат. Келисеңме алып киләм сиңа, бу дөньяның үзеп бар гөлен. Юк үзмәле үзмә, ким түгел бит бердә, гөлләргә тиң синең күңелең. Бул үземә генә, без икебез тигез яр икән. Тулып күңелемә, бөтен гомеремә, бәхетләрем булып калыр икән. Бул үземә генә, без икебез тигез яр икән. Тулып күңелемә, бөтен гомеремә, бәхетләрем булып калыр икән. 6 июньдә популяр җырчы пар Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов Казанда җанатарлары белән очрашты. Мәскәү, Екатеринбург, Башкортстан һәм Татарстанның төрле шәһәр районнарыннан аларның иҗатын яратучылар җыелып, Казан буенча сәяхәт кылды. 6-сы Татарстан башкаласында йөрсәләр, 7-се Свияжскига юл тотканнар. Мондый очрашуны Гүзәл белән Илдар 4 ел рәттән үткәрәләр икән һәм һәр ел бу очрашуны зарыгып көтәләр. Сиңа булган хисләремне тиңдем кайнар кояшка. Жалатырмын, эретермен, баткан булсаң сагышка. Кара күзләремә кара, яратамын тик сине. Безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Кара күзләремә кара, Яратамын тик сине. безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Шоу-биз тапшыру сезгә өр-яңа клип тәкъдим итә. Бергәләп карыйбыз. Bir yanar, bir söndürür. Bulmuyor bir kimseyi. Yaratkan ihlas yürek. Merhamet işe. Yakanı жылыта, алдарсан сине гөрдә, ашуыңнан яндыра. Кайнар йөрәгемдә, ялкын күзләремдә, бер күргән гашык булган саклыка. Сак бул иркәсин сакы, сибелән уйнама, йөрәгем кайнар ушак, яна күрмә ялкында. Кайнар йөрәгемдә, ялкын күзләремдә, бер күргән гашык булган саклыка.
Киләсе репортажда без сезгә концерт сезонының нәтиҗәсен зур концерттан видеоязма тәкъдим итәчәкбез. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар, жыртык жыр, балалы солянка, театраль солянка, жырлауыки һәм бик күп проектлар, бик күп шәһәрләр, тулы заллар һәм инде позитив эмоциялар булар барысы да 2015-2016 ел концерт сезонында булган вакыйгалар. Һәм инде без бүген Уникста зур концерт белән концерт сезонын тәмамлыйбыз. Һәм артистлар белән көз көне яңа сезонда очрашачакбыз Алла бирсә. Һәм бу концерттан, зур концерттан без сезгә репортажны күрсәтергә әзербез. Фирдүснең бүген кәефләре бик яхшы, хәтта кешеләргә дә сикерә башлады. Куркып киттем инде чисти. Ничек синең кәефләр? Кәефләр әйбәт. Кәефләр Аллага шөкер бик әйбәт. Менә кәефләр әйбәт, концерт матур шундый бара. Без бик шат булдык бүген чыгышыбызны ясарга. Кәефләрем бик яхшы, Аллага шөкер, барысы да әйбәт, бала үсә, үзебез үсәбез. Ой, шундый рәхәт, тәмле тамашачы. Матур җырласаң да, матур түгел җырласаң да кул чабалар, рәхәт от души. Мин бүген бик шат булдым, шуннан да бүген рәхәтләнеп төр тавышка җырладым бүген. Теге халык та шундый актив. Кәеф әйбәт. Һәр вакыт теләп киләм Барыс музее концертларына. Менә бу концертта синең өчен җырларга авыр түгелме? Юк, бердә авыр түгел, әле инде җырлый алганда җырлыйбыз, Аллага шөкер. Аннарысы мин теге үз эшеңне бик яратып башкаргач, аның авырлыгын сизмим. Бүген без Уникста Казанда бүген нәтиҗә концерты. Бүген барыбызның да күңел тулган, эмоциялар белән артистлар белән очраштык, аралаштык. Чөнки без китеп Русиянда отпускыга җәйгә. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә һәрберегезгә бик зур рәхмәт. 2015-2016 концерт сезонында нинди яңалыклар ачтың үзеңә, ниндирәк ачышлар булды? Яңалыкларга килгәндә мин үзем бик күп яңалыклар ачтым. Мин төрле экспериментлар ясап карадым, шулай ук иҗатта, шулай ук имиджда, шулай ук мин монда пляж булып йөргәннән хәтерлисеңдер әле. Бик тәген урысча әйткән насыщенный дип булды безнең 2016 ел. Яңа эмоциялар алып килде безгә. Яңа тагында шушы Яңа танышулар, яңа эшләр. Безнең инде 2016 елыбыз бик уңышлы китте, чөнки без TMTV телеканалының иң яхшы иҗади тандем номинациясендә җиңү яуладык һәм без шуңа бик тә шатбыз. 15-тә татар җырлары узды, татар җыры. Инде 16-да бик минем исемдә калганы ул 2 апрель көнне үткән TMTV премиясе. Нәрсәсе белән истә калдысың ул синдә гомумән? Беренчедән ул беренче тапкыр. Икенчедән ул рус чит илләр эстрадасы кебек менә без өстәлләр артында утырдык. Шунысы бик ошады. проектлар бик күп. Балалар белән эшли башладым мин, менә 2 альбом яздырдык. Рус телендә, татар телендә балалар өчен җырлар. Иң беренче минем горурлыгым. Быелгы сезон минем өчен бик уңышлы ел булды. Чөнки җырлау тапшыруын бит инде җибәрдек. TMTV премиясендә катнаштым, алып баручы буларак та җырлау тапшыру ярдәм итте. Без быел инде TMTV премиясендә катнаштык. Икенче елга инде Алла бирсә татар җырында катнашырбыз дип өметләнәбез. Бик зур рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Тамашачыларыбызга рәхмәт. Тамашачыга зур рәхмәт безне шулай яратканыгыз өчен. Менә мин TMTV-ның менә шушы бәйрәмнәрен дәвам итә дип әйтсәм дә бик килешеп торыр иде бүген. Менә премиягә хәзер алып кирәк иде безнең ниләрбезне TMTV-ның матурына итеп. Менә шуның матурлыгы быел минем өчен инде кисләр тудырды. Миңа гына түгел, минем танышлар, дуслар, туганнар бигрәк тә шат. Бу сезонда бик күп концертлар булды. Мәскәүдә дә булдык, Россиянең бик күп шәһәрләрендә булдык. Һәрбер җырчы өчен инде ул минемчә бик четерекле бер, чөнки без җырчылар бик күп. Һәрберебез үзебез булып калырга тырышабыз һәм миндә инде бу сезонда тырышып менә максат куйган идек. Мәсәлән, клиплар төшерергә дип, инде ул максатка ирештек. Аллага шөкер, телевизор экраннарында да күрсәтеп торалар. Һәм иң мөһиме минем өчен менә
бу сезонда татар җырында катнашу алтын барс премиясы алу булды. Бу инде минем күптәнге хыялым иде. Менә татар эстрадасында иң уңышлы проект 2016-2015 елларда иң уңышлы проект ниндирәк икән? Но монда ТМТВ премиясы инде әлбәттә монда бүтән премиялар нәрсәләр турында сөйләшүдән мәгънә юк. ТМТВ премиясы. ТМТВ премиясына калганда менә үзеңә ничегрәк булды алып бару процессы? Авыр инде, дустым, авыр. Шуннан да алып бару бүтүндө жеңил нерсе түгел. Сезон күптән түгел генә ачылып китте. Сыман әйме, искә төшереп карагыз әле. Ничә күлмәк алмаштырдыгыз? Ничә яңа күлмәк кидегез менә бу концертларга сезонда? Менә ел әйләнәсенә күп концерт булган, санаганым юк. Әмма ләкин һәрбер концертка яңа костюм белән чыгарга тырышам. Иң зур концерттан күп акча эшләдең? Әйт әле безгә. Иң зур халык килгән концерттан 5000 сум акча эшләдем, чөнки Казанда бөтен нәрсә кыйбат, реклама кыйбат. Продюсерга теләргә кирәк. Зал кыйбат, барсы да кыйбат, ләкин 5000 акча эшләдем, ошол 5000-гә 5 җыр яздырдым. Әйтеп узырга кирәк, Илназ безнең шутник. Концертка килгәндә иң зур концерт, халык күп җыелган концерт кая булды? Казандадыр дип уйлыйм да, ләкин бардыр бәлки башка җирләрдә дә. Казанда да булды, Чаллыда да бик әйбәт, бик авыр менә Менделеевск якларында, ләкин безнең анда тулы зал белән каршы алдылар менә шушы концерт программабызны. Иң күп акча җыелган концерт кайсысы иде? Казан. Балакаем, баланошы, ашама bir ügezi, aşı balanın demleri, ömürge kalır seni. Balakayım, balanoşı, aşama bir ügezi, aşı balanın demleri, ömürge kalır seni. Иң күп акча җыйган, иң күп акча җыелган концерт кайсы? Уфадамы, Казандамы, Оренбургтамы, Чаллыдамы? Хәзер әйтәм. Бер көндәме или Гомумән алганда? Бөтенесе бер тирә акчасы. Күп. Юк, Аллага шөкер, миңа тивакта да сорап бергән инде син. Аллага шөкер акчаны. Акча саныйбыз. Казанда барыбер аны катлым чыгымнары күп Казанның барыбер. Казанда уже Казанга килгәндә чыгымнары күбрәк. Булай акчаны Мәскәүдә дә эшләдек, Уфада да эшләдек. Казанда да эшләдек, Чаллыда да эшләдек, шуңа күрә зур шәһәрләрдә. Зур шәһәр, зур акча, зур реклама. Бик еш хәзер инде Казаннарда чыгыш ясыйсыз. Гомумән әле теге минем өчен бу яңалык. Әмма Мәскәүдән Казанга күчергә планлаштырмыйсызмы алай булай? Шундый планнарым күптән инде. Менә квартира алып утырган проблема бар бит әле. Ничек проблемалар шуларны решайтырга? Минем хәлемне бит инде халык белә дә инде. Китеп бардым йорт төзеп. Менә хәзер йөрим инде туганнарда, улымда, дусларымда шулайга. Шундый фикерем бар. Бик яшисем килә Казанда. Бәлкем ничедерләр Нәрсә каршы тора моның? Каршылык юктыр, бер фатир кирәк, хәтта бер бүлмәле. Мәңгелек минем хыялларым Казанда яшәргә дигән. Җәйге сезонда ниндирәк планнар? Җәйге сезонда менә инде бакча алдык. Мәскәүдә әйткән идегез бугай инде. Шуның белән шөгыльләнеп, шунда казынып, Чит илләргә барырга уйламыйсың инде, әме? Юк, бала бәләкәй, шуңа күрә бармыйбыз. Алла бисәтләсә үзебезнең туган якларга кайтырга исәп бар. Шәйгә планнар бик юк әле, уйлап бетермәдек. Балада кичкенә булгач инде шул Чаллыга кайтырбыз я әби бабай янына. Бигрәк тә зияреткә барасы килә. Әти-әни әби бабайларның каберләре янына зияреткә барып чистартып, буяп, анда күп эшләр бит инде. Үзегез беләсез, кыш буена җыелган бит инде барысында. Шуларны башкарып, рәхәтләнеп, җәйне көтәсе килә. Барга җыенам, Алла бирсә. Дөньялар исәме имин булса, Брюссельгә, Бельгиягә,
Анан соң Эстониядә. Бу сабан туйларгамы булай? Сабан туй. Менә бу тандемыгыз белән алдагы көннәрдә яңа проектлар, яңа җырлар китергәнме безгә? Әлбәттә инде без шушы җыр белән генә калмыйбыз инде бу лилияләр җыры дигән җыр белән без инде алабырса көзгә зур программабыз белән тамашачыны сөендерергә җыенабыз. Киләсе сезонда җырларга ниятлим. Баланы инде тагы да әниләргә калдырып инде шул ук әниләргә инде ярар. Әниләр бар әле, алар яшәп торсын, алар карап тора инде. Алар карап торса, чыгачакны ала берсе сәхнәгә. Максатлар зурданрак әле Алла бергән булса, мине шайтан котырта дигән үземнең программа өстендә эш бара. Менә бусы максат. Булай ел мин уңышлы булды дип әйтәм. Бар көчемне җыеп торып бер егылып торган егылмас. Алга атла бер генә килми җиргә яз. Бар көчемне җыеп торып бер егылып торган егылмас. Быел экран проекторлар белән күбрәк эшләрбез. Яңа җырлар быел тагы да инде ачылмаган җырлар чыгачак. Яңа җырлар өстендә эшләү башланды инде. Җирдә микән, әллә күктә микән? Миңа дигән бәхет ашкышы. Күктә булса, минем алыр идем. Булса, әгәр булса баскышы. Әлбәттә, ансыз булмый, чөнки бүгенге көндә алдан әзерләнәсе бар, алдан җырларны әзерлисе бар, клиплар да төшереп өлгерәсе бар, яңа образларда эшләп өлгерәсе бар. Шуңа күрә аны күпкә алдарак эшлисе бар. Әлбәттә, ул эшләр инде безнең башланды һәм дәвам итә дирә кирәк. Иң кызу чагының берсе. Җәйдән үк яздан үк бозаулар үстерә башладыгызмы инде яңа сезонга? Аллага шөкер, менә Зиңгирбарга Башкортстанга 2 бозау кайтып бирдек. Һәм менә Сабада 2 үгез үсеп килә инде, Алла берсә көзгә тагын алып биребез дип хыялланабыз. Салат абыйның иҗатын яратасың һәм инде бераз генә теге подражать дип әйтимсең, менә шундыйрак форматта үзең сөйләгәнең бар. Менә бу яктан Салават абый белән иҗат итәргә уйламыйсыңмы? Тәкъдим иткәнең юкмы? Салат абый белән булай атнашулар бик яхшы, бик әйбәт. Инде ул да уңай карый, мин дә уңай карыйм бөтенләй бергә дә. Чөнки менә әйтәләр бит инде Салават абый дип, ничек дигән начар әйтсәләр, Салават абый ул легендарный кеше. Ул без аның җырларында үскән кешеләр. Чөнки без теге каршылашып ничектер теге барыбер мин концертларда һәр ел саен Салават абыйның үзеннән дә сорадым. Салават абый һәр ел саен берәр үзеңнең теге элегрәк иске җырланган җырларыңны чыгарып әле сәхнәгә дип кеш, Рустам, пожалуйста, җырла диде. TMTV-ны сагыначакбыз, үлеп китеп, ис китеп. TMTV, мин сине шундый сагыначакмын. Көзгә хәтле сау булып тор инде. TMTV, сагынышабыз. TMTV, мин сине сагыначакмын. TMTV, сагыначакмын сине. TMTV, мин сине сагыначакмын. TMTV, көзгә кадәр көт мине. TMTV, мин сине сагыначакмын. TMTV, мин сине бик нык сагыначакмын. TMTV сине. TMTV сине, җәй буе сине сагынырбыз. TMTV, мин сине сагыначакмын. TMTV, мин сине сагыначакмын. TMTV, күрешербез. Әле аерылмадым, һәм хәтта TMTV-ны сагынам. Үзелеп яратам TMTV-ны. TMTV, без сине сагыначакбыз. TMTV, җәйләргә китәбез, ял итәргә. Мин сезне сагыначакмын. TMTV, мин сине сагыначакмын. TMTV, мин сине сагыначакмын. Бер кая да китмә бездән. Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тамам. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт.
Татар эстрадасының иң кызыклы яңалыкларын беренче булып белергә теләсәгез, һәр якшәмбе кичке 8-дә шоу-без тапшыруын күзәтеп барыгыз. Шул минутта мин Эльвина сезнең белән саубулашам. ТМТV белән булыгыз. ТМТV-ны күзәтеп торыгыз. Пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up atelier vizaj ham stil studiyasi taqdim etadi. 3 oy bo'yina bizning professional vizajist stilistlar sizni eng muhim tantanaga hazırlarga yordam etishadi. Makiyaj, prическа, manikyur, pedikyur, shugaring, solariy ham boshqalar. Siz eng motor kalash bo'lasiz. Bugun sizning uchun unutilmaslik bo'lsin. Telefoni 226 02 70.